Авыр уйларда калсаң, өмет тотар кулыңнан. Яхшылыкка ияреп, изге юлдан барыйкчы, бәхет шатлык табыйкчы. Дөнья киң сәхрә, тормыш кадерен аңлыйкчы. Дуга кылыйк без, бәхет китмәсен. Дугалар кылыйк, өмет китмәсен бездән. Дуга кылыйк без, шатлык китмәсен. Дугалар кылыйк, иман китмәсен бездән. Исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген Рамадан айы алдыннан без сезгә татарлар өчен һәм бөтен район өчен мөһим урын турында сөйләргә телибез. Бу Татар шәһәре мәчете. Татар шәһәре Новосибирскдан көнбатышка таба 457 километр ераклыкта, Омск өлкәсе чигеннән ерак түгел урнашкан. Мәчеткә 2014 елда нигез салынган һәм шул вакыттан бирле Татарск шәһәре хәзрәт Салман дингә өйрәтүдә актив эшчәнлек алып бара, хәйрия акцияләре оештыра, чаралар, бәйрәмнәр үткәрә, анда барлык кешеләрне ышанычлы ислам белән таныштыра. Шәһәренең татар халкы үз хәзрәтен бик ярата һәм монда кеше өчен Аллаһка рәхмәт әйтә. Тәала кабул итсен, китергән бүләкләрегезнең савабын, кат савапларын бирсен, я Раббим, киләчәкләрне күрергә язсын. Тоткан уразаларыбызны кабул ит, я Раббим, һәм киләчәкләрне күрергә насыйп кыл. Вам тоже здоровья, счастья, благополучия. Хәтәрсез яшәгез, я Рабби, Ходаем. Рәхмәт яусын. Бик зурладыгыз, исәнлек, саулык, бәхет, тәүфик sizгә, я Рабби, Ходаем. Месяц Рамадан из-за кормления постящегося, наверное, знают все. Так вот, мы рады, что эту награду получат десятки людей, все, кто участвовал в данной акции. В течение 3 дней на собранные средства были закуплены продукты питания и распределены 60 семьям. Кул тотып бергә, йотылып нурга, дуга кылыйк без, өмет китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф тәүфикларын бирсен, иман иҗмахларын бирсен, җан жау купмасын. Барлык җинаятьләр китсен, акыл саф. طه يا حبيبي سلام عليك يا مسكي وطيبي سلام عليك. Менә шундый кечкенә хикәя килеп чыкты. Әгәр сез Татарск шәһәрендә булсагыз, мәчеткә килегез.